Орша районында да кыр батырлары бүләкләнде. Бәйрәм тантанасын безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Рәхмәт егетләр, хезмәтегез өчен. Эш беткәч ял итәргә дә ярый ди безнең халык. Уңышлы итеп оештырылган эштән соң ял итеп алу бик урынлыдыр. Мәдәният үзәгенә җыелган механизаторлар барысы да батырлар дисәк тә бер дә ялгыш булмас. Чөнки аларның барысы да һәрбер төкне вакытында түкми, чәчми, югалтуларсыз җыеп алу өчен үзләренең зур көчләрен сарыф иткән батырлар. Иген икмәк кешенең аның кадере элек-электән аңа карата хөрмәт халкыбызда да зур булган, җитәкчеләрдә дә зур булган. Ул бүген дә шулай дәвам итә. Без республика буенча ашлык җыеп алу буенча беренче урынга чыгалдык. Арчалылар гасырлар буена милли мәдәниятле, мул уңыш үстерүче төбәк буларак дан казанган җирлек. Ә һәр төбәкнең дә иң зур байлыгы ул хезмәт сөючән халкы. Бөртеклеләр җыеп урып алу буенча Арча беренчеләр рәтендә Казан кырые, Казан арты дип әйтәбез инде Арчаны. Арча безнең зур шәһәребезне туйдыра торган район. Икмәк үстерү гаять авыр һәм катлаулы эш. Быелгы уңыш чорында көнне төнгә ялгап, жаны тәне белән хезмәт күрсәткән механизаторлар өчен бүген бәйрәм, бүген тантана. Һичшиксез, тамчыдан күл җыела дигәндәй, районның уңышлары аерым хезмәт батырларының фидакарьлегеннән, аларның тырышлыгыннан җыйнала. Кичкәнә килгән әтибеләшлегеннән калган хисләр инде ул теге чавышат шикелле басуга чыгасы килеп тора. Безнең республикабыз җитәкчеләренә, районыбыз җитәкчеләренә менә шундый кыршылыкта, игенчелектә елның-елында алар үзләренең ярдәмнәрен күрсәтеп торалар. Әгәр дә инде безнең республика күләмендән, илебез күләмендән шундый ярдәмнәр булмаса, мондый югары уңышларга ирешеп тә булмас иде. Дәрестән дәген монда бу хезмәт астында бүтән кешенең авыл хуҗалыгында шу кыршылыктагы барлык катнашкан кешенең хезмәте тора. Җитәкчеме, инвестормы, белгечме, механизатормы, амбардашмы, һәрбер кешенең монда хезмәте керә. Районның 15 механизатор комбайнерлары республика күләмендә иң алдынгылар исемлегендә 20 механизатор район башлыгы премиясына лайык булды. Районның 5 оешма җитәкчеләре башкарган эшләре белән горурланырлык, матур сүзләргә лаеклы хуҗалык җитәкчеләре итеп табылды. 2 кеше Арча элеваторы җитәкчелегенең рәхмәт хатлары һәм акчалата бүләккә лаек булды. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.